Республика матбугаты белән танышуыбызны дәвам итәбез. Бу минутларда студиябездә безнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Лерон. Ләбиб ага, хәерле көн. Хәерле көн, сәмсез. Менә Мирас журналы безнең мирасны кайгырта, язып тора, һәр даим укучыга җиткереп тора. Бу санда март аенда нәрсәләр бар? Без инде һәрбер санда үзебезгә дә кызыклы булган язмаларны бирергә тырышабыз. Үзебездә хезмәткәрләр дип әйтгәндә яратып укый торган кызыксынып һәм инде шуннан чыгып без башка укучыларыбызга яратып укый дип уйлыйбыз һәм күп очракта ялгышмыйбыз дип уйлыйм. Бу санда инде без менә күргәнегезчә монда алдагы саннарда менә Токташка бәйлерәк булган иде. Икенче сан инде Муса Җәлилнең менә яшь чагында төшкән фотолары. Монда инде әлбәттә без инде Мирхәйдәр Фәйзи белән Токташның яшь чагы төшкән әле үзем дә менә сокланып карап тордым. Монда бик аяк киемнәре эләкмәгән, ялтырап торган итекләр киеп төшкән булганнар. Яшь чаклары Токташның яшь чагы хәтта әле күп кешеләр аны танымаска да мөмкиндер әле. Шуннан да бу Токташ булды микән дип без бит Токташны еләшкәнбезне. Онан дирәк фотосына күргән. Сүз дә юк инде безнең вазгыятыбызда бүген көнебездә инде безнең бер чыган мәсьәлә әлбәттә тел, туган тел бит инде. Бу ел инде туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Шушы нисбәттән инде без һәр хәлдә һәр санда материаллар бирсәк тә, язмалар, шигырьләр бирсәк тә, бу санны күпмедер дәрәҗәдә менә шушы туган телләргә багышларга булды. Монда инде безнең мәшһүр шәхесләребезнең безнең телебезгә кагылышлы сүзләре, менә әйтик Тукайның, Риза Фәхретдиннең, Каяс Хакиның, анда Дәпмәтнең, Фатих Әмирханның, Нурихан Фәттахларның, башка шагыйрьләр, Илара Юзефларның менә шушындый шигъри шигырьләре дә инде телгә каршы шулай акыллы, гыйбарәтле фикерләрдә урын алды. Иң беренче нәүбәттә инде бу безнең бу журналыбызда Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәриф улы Шәймиевнең интервью булды монда. Ул безгә менә безнең журналга интервью бирде, шушы телгә кагылышлы. Телгә һәм шулай инде җанисәпкә кагылышлы безнең алда бит әле безнең сентябрьдә җанисәптә көтә. Менә шуларга кагылышлы бик әтрәфле, бик җылы, бик мәгънәле интервью бирде безгә. Рәхмәт аңа. Һәм безнең менә шушы журналны алдыручылар, әле алдырмаучылар булса инде киосклар ашамы, шушы әңгәмәне укыслары бик әйбәт бар иде. Бу әңгәмә инде интернетларда да, Татинформ мәгълүмат чараларында да бар. Шушындый рухта бара безнең. Буның инде сәбәпчесе тагын бер шундый бер нидә булды. 15 гыйнварда Актанышта бик зур конференция булды безнең. Шул төбәк, шул тирәдә яшәүче, шул телдә яшәүче татарларыбызга багышланган дип әйтик инде. Кама аръягы, Көнчыгыш Кама аръягы да яшәүчеләр дип әйтәбез инде без аны. Зур конференция булган иде. 2 көн барды ул. Менә шунда без катнаштык һәм шул конференциядә булган язмаларны да бирергә тырыштык. Анда безнең бик күп язучыларыбызның, бик күп галимнәребезнең, Лилия Габдрафиковаларның, анда Эльмира Салаховаларның, Алик Хисамовларның менә язмалары урынында типтәрләр кемнәр алар. Без бит инде һаман типтәр дибез инде, дәфтәр белән дә бәйләп аңлатабыз инде, дәфтәргә бәйле дә инде. Менә шушының типтәрләшенә кем икәнен аңлаткан бик зур мәгълүматлы язма бар. Миширәкләр кемнәр алар анда, Кыпчаклар кемнәр анда. Менә шундый кыска гына мәгълүматлы шундый аларга мөмкин шушы язмаларыбыздан инде. Şu гадәттәге şeyinde etkənimşə Oqırlıq yazmaları bik күбәйә. Biz искә алырга тырышабыз. Biz күрекле шәхесләребез бит инде менә мартта туган, вафат булган шәхесләребезне онытмыйбыз инде, Алла белсен, унытмаска тырышабыз. Алар бөтенесе дә безнең Мирас журналында яктыртылып барыла. Элеккеге мирас дигәннән менә безнең әдәби мирасыбыздан бит инде Кутадгы билек шикелле шушындай саллы әсәрләребезне биреп бара идегез. Бу традиция дәвам итәдер дип уйлыйм. Бара безнең инде бундый традицияның күпчелек өлешен безнең зур шәхесебез, профессор дип әйтик инде, Хатип ага Миннәгулов алып бара. Ул безнең мөхаҗирлектәге чит илләрдә яшәп вафат булган яисә шунда менә иҗат иткән шәхесләребезнең иҗатларын биреп бара. Һәр сон сайын шушыны биреп бара. Менә ел башыннан узган ел башыннан башланган иде. Анда кемнәр генә юк безнең шәхесләребез, зур шәхесләребез. Аларны да барлап тору безнең бурычыбыз. Ләбиб абый, менә сез әйтеп үттегез, журналның беренче битләрендә безнең күренекле язучыларыбызның туган телебезгә карата әйтелгән шундый канатлы сүзләре бар дип. Менә бүгенге вазгыятькә туры килгән берәрсен укып үтсәгез иде. Монда инде тел мин Зөлфәт абыйның шигырен укыр идем бу очракта. Менә безнең мәрхүм шагыйрь Зөлфәт абыйның шигыре бар. Мин аны укырга яратам, кайда туры килсә дә яттан сөйләргә тырышам. Тел ачылгач әйтә алсаң, әни дип.
тел ачылгач әйтә алсаң әти дип. Күзләреңә яшьләр тыгылмас, туган телең әле булмас. Соң минутта әйтә алсаң әни дип, соң минутта әйтә алсаң әти дип, күзләреңә яшьләр тыгылыр, туган телең әнә шул булыр. Менә шушында бөтенләй бер сыйган инде. Безнең тукайларыбыз да менә шушындай рухта бөтенсе бик затлы фитниләр. Мин сөйнәм менә безнең татар телевизиясендә анда мәшһүр татарларның фикерләрен бирә башладылар. Анда мин шуларны күреп, менә әле менә безнең кемнәребез бар, безнең татардан чыккан күп шәхесләребез бар. Сергей Шакуровларның, Сергей Каюм улы Шакуровларның, аларның затлы фикерләрен күргәчтен, ишеткәч, укыгач, менә безнең шәхесләр бар. Һәм менә шушы үзен әле татар дип санарга кыйынсынган татарларга да менә шушыларны укыгач, горурлык хисе кичереп, мин татар дип йөрергә кирәк дип уйлыйм мин. Шундан да бик күркәм, бик яхшы нукта булды бу безнең әңгәмәгә. Эшләрегездә уңышлар телибез дә Бибай. Алга таба да шундый сөенечле, күркәм, әтрафлы журналлар укырга насыйбыз. Шулай булсын, амин. Бергә укырга булсын. Рәхмәт. Студиябездә кунакта Мирас журналының баш мөхәррире, республикабызның әдәби премияләр лауреаты Ләбиб Лерон булды. Республика матбугат